بسم الله الرحمن الرحيم. Plenar oturuşunu Kur'an ayetinden başlıyorlar. Ana Tatarstan müftüyü Kamil Hazret Semigullin Ukay. Zor ekranda donlıklı Qozon basmasından süreler yazılıp bara. İlham Şakirov ismindeki zalda minglegen kunak. Bir yıl içinde iller arasında söhüde münasebetleri nığay. Сегодня на выставке узнал, что Ульяновская область в Иран отправляет составы с продукцией. Мин бүгін күргәзмәдә Ульяновскидан Иранга тимир юллар аша продукция җибәргәннәрен белдем. Димәк, без тагын да якынаябыз. Иранга Азербайҗан аша яңа тимир юл төзелә. Гомумән, ислам хезмәттәшлеге илләре белән товар әйләнеше 31%-ка арткан. Татарстанның Рөстәм Миңнехановның ислам дөньясы белән хезмәттәшлекне үстерүдә зур роль уйнавын билгеләп үтәләр. Нәкъ менә Qozon форумында ныклы мөнәсәбәтләргә нигез салына. Рөстәм Миңнеханов бу эшне Евгений Примаков белән Минтимер Шәймиевның башлап җибәрүен билгеләп үтте. Работа заседания нашей стратегической группы, она очень хорошо вписывается, значит, когда мы обсуждаем одни вопросы, которые касаются исламского мира, и переходим на эту площадку, где уже мы обсуждаем более широкую интеграцию наши взаимоотношения. Санкцияләргә карамастан Россия икътисады узган ел Европада сатып алу мөмкинлекләре буенча беренче урынга чыга. Ислам илләре белән сәүдә хезмәттәшлеге тагын да үсеш алсын өчен логистика һәм финанслар юнәлешен ныгыту кирәк. Он может дойти морем. Диңгез аша 45 көн барырга була, яки тимир юл аша 15 көндә. Аерма вакытта, вакыт акчада. Өстенлекле проектлар исемлегенә Евразия Советының карарлары кирде. Форумга ел сайын зур делегация белән килүче Гарәп әмирлекләре вәкиле ике арада импорт һәм экспорт мөмкинлекләре зур булуын әйтә. Россия белән товар әйләнеше миллиард долларлар белән исәпләнә һәм ул елдан-ел арта бара. Үзара инвестицияләр күләме дә үсештә. Гарәп әмирлекләре Россиядән 1,5 миллион туристны кабул итә. Төрле өлкәдә хезмәттәшлек буенча даими эш алып барабыз. Транспорт коридорлары йөк ташу өчен генә түгел, алар үсеш маршрутлары булып тора. Санкцияләр янаулар Иран-Россия мөнәсәбәтләренә дә йогынты ясый. Әмма җитәкчеләрнең уйланылган карарлары нигезендә бу чикләүләрне мөмкинлекләр итеп кулланабыз. Пленар утырышта Рөстәм Миңнехановтан киләсе форумга нинди үмитләр баглыйсыз дип кызыксындылар. Алла насап бирә, Ходай ничек итә, кабул итә. Без сорыйбыз. Мы будем просить Всевышнего, чтобы все мы были живы-здоровы, и мы могли вот здесь еще раз обсудить все наши вопросы. Утырыш тәмамлануга Марат Хуснуллин Qozon форумына бәясен бирде. Больше стало туристических обменов. Ислам хезмәттәшлеге илләре белән ике арада туристлык агымы арта. Без ул илләргә үзебез дә товар җибәрәбез, алардан да күп кабул итәбез. Форумда 20 меңнән артык кеше катнаша. Быел яңа төбәкләр дә кушылды. Бу тәҗрибә уртаклашу өчен бик зур мөмкинлек. Форум көннәрендә 120 килешү имзаланган. Шушы бер саңгына да соллы нәтиҗәләр турында сөйли. Пленар утырыш белән Qozon форумның эшлекле программасы тәмамланды. Кунаклар өчен әзерләнгән чаралар әле 2 көн барачак. Гөлназ Сайфетдинова, Алмаз Зыятдинов, Яңа Гасыр каналы.